Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Колабызда шыршы утлары кабынды. Әлмәттә футбол сезонына йомгак ясадылар. Кәләйдә милли көрәш турниры узды. Әлмәт тулсынча елның иң мөгъҗизалы төне яңа елга әзер. Быел шәһәр урамнарын көнчыгыш әкиятләре һәм төрки халыкларының гореф-гадәтләре стилендә бизәделәр. Шәһәребезнең үзәк Ленин урамы гына Россия мәдәният һәм сәнгать елы уңаеннан рус әкиятләре темасын чагылдыра. Кичә кич республиканың Нефть башкаласында үзәк чыршы ачылды. Кичә 24 декабрьдә Әлмәтнең үзәк чыршысы ачылды. Театральләштерелгән һәм интерактив программа Зефирка һәм Снежок Кор бабайларының күңел ачу программасыннан башланды. Чыршы тирәли әйләнү, бию флешмобларында катнашу нефтчеләр мәйданына җыелучыларның тәнен җылытты, кәефен күтәрде. Ясаганнар, бигә әйбәт рәхмәт. Команда хәле бер кайда. Каникулларда булабыз аларса. Меня пора побегать елочку, которая может получается круг в круге. Вот так вот. Ладно. Украшение вот все вот сделали. Әлмәтнең төп урамнары һәм мәйданчыклары яңа ел кәефен бүләк итә. Калабыз халкы һәм кунакларының күзләрен сөендерүче нефть төбәгенең үзәге бер сәнгать идеясендә башкарылган. Елдагыча кабатланмас әкият дөньясына чумдырырлык бизәү концепциясын Татнефть компаниясе тәкъдим иткән һәм республикабыз нефтчеләре ярдәме белән булдырылган бәйрәмчә мәйданчыклар атна көне һәм һава торышына карамастан кунаклар кабул итә. Нам очень нравится в Татарии. Люди у вас, как праздники проходят, очень красиво. Люди очень доброжелательные, прям веселые. Мы вообще сами с Башкирии, мы приехали к нам в гости только. Нам очень нравится у вас, как представление, отношения. Очень красивый, веселый праздник. Спасибо. Кыш бабай белән карчачак чыгып, яңа елның төп символында утлар кабызды. Әлмәт халкын һәм кунакларын пиксельле тамаша һәм күңел ачу программасы караңгы кичкә кадәр сөендерде. Ой, новогоднее настроение, конечно же, есть. И вот эта вот праздничная обстановка вообще прям завораживает. Вообще обстановка, то, что дают людям такое, так скажем, позитивное настроение, чтобы люди радовались. Лина Хасеншина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Аңа кадәр әлмәтләр өчен яңа ел кәефен Каракүз скверында кабыздылар. Быел кыш карсыз булуга карамастан яңа ел кәефен үзебез булдырабыз. Бүген Каракүз скверында яңа ел чыршысы ачыла. Каракүз скверында гадәти булмаган күренеш, төрлесе төрле яктан гномнар пәйда булды. Көнбатыш фольклорына бәйле бу әкият геройлары узып баручы апаларның да, балаларның да күңелләрен күтәрде. Аларның бурычы үтә дә җаваплы, халыкны кызык итеп чыршы ачылышына чакыру. Очень весело, такое интересное представление театрализованное. Детей невозможно оторвать, хотя по идее уже надо было младшей спать, но мы не можем идти. Мне понравились аниматоры и игры. Скверның хуҗабикәсе мөлаем һәм ягымлы Каракүз үзе дә биредә. Гномнар җыены белән берлектә халык уеннар уйнап, җырлап, биеп, фотога төшеп рәхәтләнеп ял итте. Һәр елны чыршы ачу тантанасы яңа ел бәйрәмнәре башлануга сәбәпче булып тора. Әле бу башы гына, ди оештыручылар. Каракүз скверында бәйрәм программасы 7 гыйнварга кадәр дәвам итәчәк. Алсу Ахмәтҗанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Қолабызда ең ұзақ 10 ай давам етуші футбол сезонына ұйымғақ ясадылар. Ғинвардан октябрға қадар нәтиже көрсеткенлер, футболшыларға бағышланушылар һәм футбол мектебін тамамлаушыларны бірләштірген бейрәмде біздің ижад түркімі болып қайтты. Бүген қолабызның футбол бойынша спорт мәктәбендә 3 бүлек эшли. Берничә аерлык мәктәпнең төп биналарында ремонт эшләре тәмамланды һәм балалар өчен заманча шартлар булдырылды. В 2023 году у нас 40 миллионов нам дала республика и 25 миллионов это грант компании «Татнефть». Получается, общее у нас порядка 65 миллионов было. Ремонт произошел у нас в 3 зданиях, то есть, вот как вы видите, этот манеж, то есть первый этаж был полностью реконструирован, полы какие, освещение замечательное, фойе у нас, новые раздевалки, раздевалки команды судей, это у нас за футбольным полем. Қолабызда футбол белән шөгыльләнүчеләр саны иң күбе. Биредә 700-дән артык бала тәрбияләнә. Футболчы булырга теләүчеләрне 7 яшьтән кабул итәләр. Биредә алар гомуми белем бирү мәктәбендә кебек 11 ел дәвамында шомара. Чыгарылыш елы командасының һәр уенчысы өстәмә белем бирү учреждениесен тәмамлауны раслаучы таныклык ала. Футбол буенча спорт мәктәбендә барлыгы 900-гә якын бала шөгыльләнә. Күңеленә хуш килгән спорт түрендә үсүчеләр арасында 100-дән артык триатлон һәм 80-ләп авыр атлетика бүлегендә белем алучылар. У нас центральное здание, вход на стадион. Это вот как раз по программе гранта ПАО «Татнефть». Был тоже произведен капитальный ремонт. Там тренажерный зал полностью. Ну, до неузнаваемости изменилось, потому что здание 63-го года. Очень много, как говорится, новшеств внесли, то есть и даже перегородки убрали какие-то, полы, то есть, ну, вообще шикарно стало. Поэтому хочется, пользуясь моментом, выразить благодарность, конечно, очень большое спасибо сказать лично Налюфатчу Маганову. Әлбәттә, балалар спортта үссен, сәламәт булсын, бушлай шөгыльләнсен өчен барлык шартлар да тудырылган. Алардан бары тик файдаланырга гына кирәк. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Спорт чаралары аша исемнәрен мәңгеләштерү районыбызның күркәм гадәте. 100-дән артык грек-рим көрәше белән шөгыльләнүче үсмер егет Татнефть компаниясе спорт комплексында җыелды. Биредә Россия спорт мастеры Камил Вәдигуллин истәлегенә регион-ара турнир узды. Камил Вәдигуллин қолабызның Олимпия резервындагы спорт мәктәбендә шөгыльләнүче Әлмәт көрәш федерациясе спортчысы булган. Он был хорошим борцом и представлял Альметьевск и на республиканском уровне, и на всероссийском уровне. Ну, трагически погиб, трагически ушел, так сказать, не доборовшись. 10-нчы Камил Вәдигуллин истәлегенә узучы турнир 115 катнашучыны җыйды. Алар арасында 35 кеше Әлмәт данын яклаучы көрәшче. Мы уже, как я сказал, 10-й год подряд проводим этот турнир. В завершении календарного года он у нас проходит, и поэтому спортсмены уже вроде хотят уйти на каникулы, а у них тут еще один старт, и они стараются выиграть и закончить этот год своей медалью, там, золотой, серебряной, бронзовой. Поэтому и конкуренция у них еще мощнее, еще сильнее. Грек-рим көрәшен үз итүчеләр арасында Башкортстан, Марий республикаларынан килгән спортчылар да бар. Соревнования хорошие, турнир хороший. Первая схватка прошла, как я считаю, хорошо. Сейчас буду бороться с башкиром. С ним до этого не боролся ни разу. Турнирда катнашучыларның күбесе иратлар гына шөгыльләнүче Олимпия спорт түрен универсальлеге өчен үз итә. В борьбе и акробатика, и качаешься, и характер тоже воспитываешь. У меня просто еще родственники занимались борьбой. Вот родители отправили на борьбу. Грек-рим көрәше катнашучыларның гына гаилә спорт түре түгел. Камил Вәдигуллинның бер туган абый-инеләре көрәшче һәм тренерлар. Россия спорт мастеры Камил Вәдигуллин истәлегенә узучы 10-нчы регион ара турнирның җиңүчеләрен Камилнең фотосы урнаштырылган медальләр көтә. Оештыручылар ел сайын ярышларны мавыктыргыч итәргә тырыша. Узган ел белән чагыштырганда быел кубок системасы команда ярышлары булмады. Һәр спортчы үзен һәм үз регионын тәкъдим итте. Төбәгенә карамастан, һәр үсмер егет биредә көрәшче характерын күрсәтә, осталыгын арттыра алды. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Келей ауылында ise инде күркем традицияға әуірілген милли күреш турниры узды. Ол илебіз һәм республикабызның ат казанган ауыл хуҗалыгы хезмәткәре Зөфәр Шайдуллин истәлегенә багышланды. 13-ші республика турнирын ашу легендар якташыбызның мемориал тоқтасына кәнәфер салудан башланды. Зөфәр Шайдуллин истәлегенә оештырылган митингта җаваплылык, максатчанлык, кыюлык кебек сыйфатларны берләштергән, халык өчен дип яшәгән кешене җылы сүзләр белән искә алдылар. Барыгызга да бик зур рәхмәт, хөрмәтле туганнар, дуслар. Келей авылы халкы ярдәм итмәсә, бердәм булмаса, шундый уңышлар да булмасын. Шуңа күрә Келей халкына олы зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Алла берсә, без исән-сау булсак, матур итеп исән-сау булырга кирәк. Исән-сау гына шундый турнирларны үткәрергә, әтиебезне искә алырга, ул аңа лаеклы җитәкче. Бирегә җыелган җитәкчеләр, мәрхүмнең якыннары, кыю көрәшчеләрне берләштерүче турнир уздыру Зөфәр Газиз улының гомер буе көрәшче булуын чагылдыра, ди. Яшь батырларны район башлыгы Тимур Нугуманов исеменнән Дамир Яфизов сәламләде. Хокук мәсьәләләре буенча башкарма комитет җитәкчесе урынбасары катнашучыларга гадел көрәш, көчлеләргә җиңү теләде. Көрәш милли һәм республикабызда популяр спорт төре икәнен әйтеп узды. Оештыручыларга инде 13-нче тапкыр нәкъ менә татар милли көрәше буенча уздырган турнир өчен рәхмәтен җиткерде. Зөфәр ага Шайдуллинның исеме республикадан читтә дә билгеле. Лидер, беренче булырга омтылучы легендар якташыбыз ветврач булып эшли башлаганнан Зәй миллионер колхозында бош зоотехник була. Әлмәт районы башкарма комитетының авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы булып эшли. Республикадагы иң зур хуҗалыкларның берсе булган Такарликов исемендәге совхозны җитәкли. Зөфәр Газиз улын белгән, аның белән бергә эшләү бәхтенә ирешкән һәркем мәрхүмне ватанпәрвәр, чын халык улы, үрнәк шәхес дип искә ала. Зөфәр Шайдуллинның нәселе, эше, мирасы шиксез икән, ассызыклый. Биредә яшәүчеләргә карап, Кәләйнең һәр урамы Зөфәр аганы истә тота. Юлларында аның изе калган, якты, җылы, газ кертелгән, бар уңайлыклары да булдырылган йортлардан аның рухына рәхмәт сүзләре яңгырый икән дигән фикергә киләсең. Мне нравится очень выигрывать, и мама рада, что я хожу на борьбу, я поверил в себя и вспомнил, что мне говорил тренер. Яшүсмерләр арасында узган республика турниры 200-гә якын келәм батырын җыйды. Көрәшчеләр 11 район данын яклап чыгыш ясады. Мой кумир — это Фаниль Абый, наш тренер. Пришел я в борьбу благодаря моему другу, он предложил мне, и люблю я этот спорт, нравится очень. Занимаюсь 4 года. В общем, борьба мне нравится, потому что она мне дает силы, и мой любимый вид спорта — это борьба. Никогда не поменяю. Үсмерләргә ирләр булырга ярдәм итүче спорт төре көрәш дип биредә җыелган өлкән буын вәкилләре. Балалар чиста матур көрәш күрсәтә, осталыкларын арттыра, шул ук вакытта милли көрәшне суындырмый һәм сүндерми. Татнефть компаниясе Хәйрия фонды ярдәме белән Әлмәттә һәм районыбыз авылларында 10 секция эшли. Аларда 300-гә якын бала милли көрәш белән шөгыльләнә. Лина Хәсәншина, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Илебез һәм республикабызның ат казанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Зөфәр Шайдуллин истәлегенә багышланган 13-нче үсмерләр турнирының ачылыш тантанасында иң нәтиҗәле спортчыларны бүләкләделәр. Билбаулы көрәш буенча Россия беренчелегендә 2-нче, дөнья беренчелегендә 3-нче урынны яулаган Келей авылыннан чыккан Анжела Закирова тәбрикләүләр кабул итте. Алкышлар һәм адреслы бүләк дөнья чемпионы Чыңгыз Агаларовка да тапшырылды. Бүгінгі шығарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.